Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле җәмәгать. Без инде әлегә көндәлек дуга тапшыруын дәвам итәбез. Безнең чиратта булган дуга ул Тәхрим сүрәсеннән булачак. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ey Rabbimiz, bizga nurimizni to'lisincha ber, ham bizni yorliqqa hech cheksiz sen har narsaga kuchi yetgan qudratlisan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Хөрмәтле җәмәгать, менә бу аятны без инде даими рәвештә укырга тиеш. Ни өчен дигәндә, чөнки менә без бит инде беләбез, әлегә дөнья ул вакытлыча, һәм инде безнең бар ахират дөньясы. Һәм инде менә бу дугалар әлбәттә ахират сәфәрендә булган вакытта бик караңгы булыр, һәм шушы караңгылыкта әгәр дә без Аллага ышанып, инанып, шушы дугаларны укып, Аллаһ Тәаләгә дугалар кылсак, инде менә Аллаһ Тәалә адәм баласының шушы караңгы булган вакытта алдыннан да, артыннан да, уң ягыннан да, сул ягыннан да менә бер нур җибәрмен ди, һәм шушы нур аңа яктыртып барыр ди ул әлегә җәннәткә барып җиткәнче. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.